Тиздән халыкара урманнар көне билгеләп үтелә. Татарстан радиосының чираттагы иртәнге туры эфир тапшыруы республикада урманнарны саклау, яшь үсентеләр утырту, урман хуҗалыгына квалификацияле белгечләр әзерләү мәсьәләләренә багышланды. Тапшыру кунагы үз гомерен урманчылыкка багышлаган тәҗрибәле белгеч, Казан дәүләт аграр университетының урман хуҗалыгы һәм экология факультеты профессоры, Россиянең һәм Татарстанның атказанган урманчысы Харис Мусин тыңлаучыларның күп санлы сорауларына җавап бирде. Biz de аңа берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Харис Гайнетдинович, хәерле иртә. Табигатьтәге глобаль җылыту урманнарның гомуми торышына ничек тәэсир итә? Мин зур зыян урманнарга китерде дип, бу табигатьнең менә бу борчулары безне әйтмәс идем. Нәрсә өчен? Быел температура 40, ondan dağın түбәнгә төшмәде. Безнең агачларыбыз гомумән шушы температурага чыдамлы булып эволюция чорында инде формалашканнар. Быел кар бик күп. Кар инде ул су инде ул туфрактагы дым. Бу инде сүздә юк. Авыл хуҗалыгы игеннәренә дәген уңай йогынты ясый, бакчачыларга да бик уңайлы, бик уңай шартлар тудырыла. Урманнарны карап саклап тоту, яшь үсентеләр утырту буенча эшне ничек бәялисез? 2006 елны яңа урман законы кабул ителде Россия. Аңа кадәр булган урман законнарындагы уңай яклары бар иде. Монысының да уңай яклары бар. Шул ук вакытта тегесендә дә күп кенә тискәре якларын күрәдер, эшләгән дәврдә бүгендәген. Менә 2006 елгы урман законында питомниклар, утырту кәлшәләре үстерү каралмаган иде. Шулай булса дагы Татарстанда без үзебезнең барлык питомникларыбызны саклап калдык. Шуның өстенә әле тагын ябык тамырлы кәлшәләр үстерә торган урман селекция үзәге барлыкка килде Саба районында, Саба урман хуҗалыгында дип әйтергә кирәк. Менә бу ябык тамырлы кәлшәләрне үстерү инде ул килде безгә Финляндиядән, Швециядән, аны белән шөгыльләнә гомумән Европа. Безнең үзәгебез елга 12 миллион кәлшә үстереп бирә. Шуның өстенә тагын ике төрле яңалыгы бар аның. Бу үзәктә без шулай ук декоратив, яшелләндерү өчен агачлар үстерәбез. Монысы бер. Икенчедән, менә агачның күзәнәгеннән бу инде биотехнология, аларга тамыр җәйдереп, biz әйтәбез инде наследственно үзенең уңай сыйфатларын бозмыйча яңа кәлшәләр үстерү лабораториябыз бар. Агач утыртырга теләгән аерым кешеләргә яшь үсентеләрне кайдан алу мөмкинлеге бар? Бүгенге көндә республикада язын, көзен 2 мәртәбә урман утырту көне уздырыла. Бу 2011 елдан бeri республика туган бик уңай күренеш, моны бөтен Россия хәзер күтәреп алды. Җирле урманчылыкларга мөрәҗәгатьләргә кирәк. Шулар сезне тәшкил итәргә тиеш инде менә шу агач утырту материаллары белән. Агач утырту материалларына республикада кытлык юк. Без бу өлкәдә иң бай субъектларның берсе Россия күләмендә. Урманнарда кыргый җәнлекләрне, кош кортларны саклауның әһәмиятенә дә тукталсагыз иде. Бүген көндә җәнлекләр өстендә җәнлекләр белән шитәләр. Безнең биоресурс дигән комитет бар. Төзелде бу яңа оешма республикада. Минем әйтер идем, булар үз вазифаларын бик яхшы иттереп үтиләр. Бүген җәнлекләргә хисап та бар. Аларның соннары дагы ничектер билгеләнгән һәм шушы белгечләр әйткән күләмдә генә регулировать ителә һәм аларның бер зыяндай урманга без инде Татарстанда үзебезне менә бу бүгенге булган урманнарыбыздан башка күз алдына китерә алмыйбыз. Бу урманнарның бүгенге халәте, мин
әйтер идем, начар түгел, яхшы. Шуңа күрә теге кайбер менә сорау бирүче кайбер кешеләр әйтәләр, урманда ауган агачлар күп, тегеләй, былай дип. Ну, бөтенесендәге бер көндә җыештырып тагын тәртипкә салып та бетереп булмай. Алар өстендә эшләүче оешмалар бар. Республикада 31 урманчылык һәм 31 урман хуҗалыгы бар. Бу коллективларны без саклап ала алдык менә бу үзгәртеп кору чорында. Алар дәвамлы иттереп, матур иттереп, урманнарыбызны кайгыртып, үстереп, бүген көндә үзләре урманга хезмәтләрен куялар. Харис әфәнде, урманчы һөнәренә яшьләр теләп киләме? Укыту мөмкинлекләре нинди? Урман хуҗалыгыннан киттем дип әйтеп булмый, барыбер шул урман белән яшәйм инде мин. Бүген көндә ул хуҗалыгы университетының урман һәм экология факультетында мин укытам. Яшьләр күбрәк менә урман белгечлегенә, лесной дел дип атала ул. Моңа күбрәк авылдан киләләр, урманны аңлап, менә урманда эшләрмен дип, менә шундый кешеләр киләләр. Аларны укытулары хәт, алар белән сөйләшү дәген якын. Аның инде күбесе менә бүген көндә теге урман хуҗалыгында эшлиләр. Менә берсен әйтер идем инде мин, бу урманчылыгы җитәкчесе Илнар. Бу инде бездә укып чыкты. Безне инде укытучылар дип, үземнең укытучыларын дип саный. Ул да безне якын итә, киңәшен сорый кирәк вакытта. Без дә инде менә үзебезнең балабызга караган шикелле карап торабыз. Кем үзе артыннан, үзеннән соң җир йөзен, безнең планетабызны яшел бизәкләргә бизәкләп китә. Бу урманчылар гына булдырала. Үзләренең утырткан агачлары белән җир шарын, бигрәк тә туган җирләрен, республикасын, Рәсәйне яшел урманнарга күмеп, без теге бакый дөньяга китеп барабыз. Бу менә хас урманчыларга гына менә моны яшьләр аңласын иде. Безгә килсәләр инде алар укырга, менә мин аларга үземнең үз балаларыма булган шикелле карашымны биреп, кайгыртып алар турында үзем белгәнне өйрәтеп, аннан соң бит әле укытучының бөек бер шарты бар. Синең укучыларың үзеңнән күп белергә тиеш. Менә шушыңа маш китереп, шушындай дәвамлы урманчылар тәрбияләргә мин риза. Бүгенге көндә кемнәр 11 класс сыйныф бетергән кешеләр бар. Барысын да үзебезгә чакырабыз. Килегез, тәрбияләп, матур иттереп, урманчы иттереп тәрбияләп, ватаныбызга, урманнарыбызга, республикабызга, Россиягә, гомумән планетага хезмәт итәрдәй кешеләр тәрбияләр идек. Килегез, көтеп алабыз барыгызны да. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Актуаль әңгәмә сәхифәсенең бүгенге кунагы Казан дәүләт аграр университетының урман хуҗалыгы һәм экология факультеты профессоры, Россиянең һәм Татарстанның атказанган урманчысы Харис Мусин иде.